Балалар мындай бәйгеләрдә бик теләп катнаша, чөнки конкурсны оештыручылар сабыйларга һәрвакыт затлы һәм кыйммәтле бүләкләр әзерләп алып килә. Монда җиңүче дә, җиңелүче дә лаеклы бүләкләнә. Чыгышлар бик матур булды. Командалар бик яхшы итеп әзерләнеп килгәннәр. Бу чыгышлары балалар бакчалары коллективларына киләчәк, үзләренә дә киләчәктә дә кирәк булыр. Ата-аналар җыелышларында күрсәтергә. Бәйгедә берничә ел рәттән район үзәгендә Кояшкай балалар бакчасы командасы җиңүче булган иде. 60-нчы еллар стилендә киенгән Кояшкай балалар бакчасы коллективы кызлар-егетләр төркеме башкалардан аермалы буларак үзләрен бәйгедә бик иркен тотты. Шигырьләрне дә, җырларны да балалар бер тында сөйләп бирделәр. Фаралары сүнеп янучы такси машинасы белән алар кагыйдәләрне төгәл үтәргә кирәклеген аңлаттылар. Бәйгедә барысы да Кояшкай җиңү яулады дип уйласалар да, быел беренчелекне жюри Ләйсән балалар бакчасы коллективына бирде. Бүген инде район күләм әйдә юл дус булык исемле конкурс үтә. Без монда юлда хәвефсез йөрергә өйрәнү буенча конкурсларда еш катнашабыз. Менә бүген дә Күбәләк балалар бакчасыннан без 3 малай, 3 кыз алып килеп, матур итеп чыгыш ясадык. Бәйгенең максаты балалар юл транспорт травматизмын профилактикалау, юл хәрәкәте кагыйдәләрен һәм балаларга кирәкле күнекмәләрне ныгыту иде. Конкурста балалар бу кагыйдәләрне ничек белүләрен күрсәтеп бирделәр. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.